Узган гасырның 60 нчы елларында республикада беренче тапкыр кукуруз игә башлауның авырлыгын өлкән буын яхшы хәтерлидер. Ә хәзер бу культураны игүнең заманча технологияләре киң кулланыла. Актаныш районында да әлеге төр азыкны күпләп үстерәләр. Актаныш агрофирмасы кырларында төз буйлы, сап-сары чәкәнле кукуруз мул булып үскән. Бүгенге көндә инде үзенә менә шушы үсүе бит инде аның шул кояштан үсә инде. Бүгенге көндә энергия чыганагы булып тора кукуруз. Безнең 70 процент ашату кукуруздан терлекчелектә. Без инде кукуруз ашаткан чагында аның крахмалы уже җитәрлек. Практически зерновой, арпа, бодай сорыларны әзрәк кулланабыз. Актаныш агрофирмасында кукуруз малларны тукландыруда төп азыкның берсе. Сөтчелектәге уңышларын да шуңа бәйлиләр. Агрофирма кукуруз игүче техника агрегат компанияләре, сортлар эшләп чыгаручы үзәкләр белән тыгыз элемтәдә тора. Дүрт ай үткәннән соң менә шушындый кукуруз чәкәннәре күрәбез. Бу безнең, билгеле булганча, бөртеккә игеләсе кукуруз. Бүгенге көндә кукурузны рәхәтләнеп сугып алырга була, карнажга алырга була. Актаныш агрофирмасы моның өчен базлар эшләде бит инде безнең барлык бүлекчәләрендә дә. Әйбәт, яхшы сыйфатлы базлар. Аны тиешле тыгызлыкта таптап, консервантлар белән ул аны саклауга куя. Һәм шуның нәтиҗәсендә инде безнең районда бүгенге көндә сөт җитештерү буенча беренчелектә бара торган хуҗалык булып тора. Агрофирмада кукуруз белән ун ел ныклап шөгыльләнәләр. Быелгысы иң уңышлысы. Барлык бүлекчәләрдә силос базлары бар. Басудан яңа гына туралган силосны базга салып, тиешле тыгызлыкта таптаталар, консервантлар белән саклауга куялар. Эш тәмамланып килә инде. 2015 нче елда агрофирмага Германиядән Ягуар 850 комбайнын сатып алалар. Аны Нияз Гафуров иярли. Моның үзенең бөтен функцияләре бар, бөтен кергәннән соң монда бөтен менә двигатель оборотлары, ниләре, кукурузны кисү үзенчәлекләре, теге озынлыгын, бөтен нисен компьютер аша гына кирәк була инде. Ә яңа Ягуар 950 комбайнын тәкъдим итүдә авыл хуҗалыгы техникасы белән тәэмин итүче компания вәкилләре дә катнашты, эшләү үзенчәлекләре белән таныштырдылар. Фәнис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Актаныш районы мәгълүмат үзәге ярдәмендә әзерләнде.